Бисмилла. Альхамдулилла, салату вассаламу аля расулилла. Ахирәт дәресләре. Бүген җәннәтме, җәһәннәм? Һа? Гел җәннәт булмый. Ул җәннәткә кергәч кенә гел җәннәт була. Дөньяда һәрвакыт авырлык, җиңеллек, авырлык, җиңеллек бара. Шуңа күрә Риза Фахретдин әйткән, ризыгың тәмле булсын өчен хезмәт кылып нәрсә эшләргә кирәк дигән. Шуннан соң гына ул тәмле була дигән. Хәтта ризыгың булса да, Ул ризыгың тәмле булсын өчен нәрсәдер эшләргә кирәк, шулаймы? Дауд галәйһиссәлам, шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте бит, Дауд галәйһиссәлам да үз кулы белән э, иң кеше ашаган иң тәмле ризык ул үз кулы белән эшләгән, эшләп тапкан ризыгы диде. Дауд пәйгамбәр дә үз кулы белән эшләп таба иде ди. Дауд ул ни өчен пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Даудны әйтте? Чөнки ул царь Давид. Аның малы бик күп иде. Һәм аңа нәрсәдер эшләргә кирәкми иде. Юк, кирәкми иде аңа, аның байлыгы күп иде. Аның байлыгы кемгә калды? Улы Сөләйманга, царь Соломон. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, дөньяда дөнья тарихында аның кебек бай кеше булмады. Һәм булмаячак та диләр. Аңа кадәр дә булмады аннан соң да. Шуңа күрә аның җитте. Ләкин ул нәрсә? Аңа тимер буйсына иде. Ул кулы белән рәхәтләнеп тимерләрне бөтерә иде, бәйләп куя иде. Аллаһ Тәгалә аңа бер шундый көч бирде, Дауд галәйһиссәламгә, ул ул тимерне без сезнең белән саламны бөккән кебек бөгә иде. Һәм ул бөгеп нәрсә ясый иде? Кольчугалар. Аның үзенең бар иде ние? Патшаның мастерское бар иде. Ул шул мастерскойга төшеп ясый торган булган шушы э, көбә була инде, тимер көбә, кольчуга, доспехи дип әйтәбез инде. Шуны ул саттырып, шуның акчасына алып ашый торган булган һәм менә бусы иң тәмлесе дип әйтә торган булган. Шуңа күрә, ә йокың тәмле булсын өчен, кайчан йокы тәмле була? Көне буе диванда ятсаң, төнлә йоклап буламы? Булмый. Ә көне буе хезмәт итсәң, нәрсә? Анда инде ятагың җәннәт була. Менә шуның кебек бу дөньяда җиңеллек булсын өчен авырлыкны үтәргә кирәк. Ә җәннәткә кергәч, анда гел җиңеллек инде. Җәһәннәм. Э, без сезнең белән әйттек инде, э, җәһәннәм мәңгелек дидек, шулай бит? Һәм кемнәр мәңге җәһәннәмдә кала дидек? Кемнәр җәһәннәмдә мәңгелек кала дидек? Э, әлбәттә, алар инде күпме генә янсалар да, алар чыкмыйлар. Алар чыкмыйлар һәм без сезнең белән хәдисне искә төшердек. Нинди хәдис? Э, үлемнең үзен үтерәчәкләр һәм җәннәт әһелләренә дә, җәһәннәм әһелләренә дә мөрәҗәгать итеп әйтәчәкләр. Таныйсызмы? Таныйбыз. Менә бу үлем. Бөтенесе таный. Һәм үлемнең үзен үтерәчәкләр. Һәм бетте. Җәннәт әһелләренә карап әйтәчәкләр, булды, бетте, сез мәңгелек җәннәттә. Ә җәһәннәм әһелләренә карап әйтәчәкләр, булды, сез мәңгелек э, җәһәннәмдә. Э, кемнәр җәһәннәмдә мәңге кала? Шуларны дәвам итәбез. Э, җәһәннәмдә мәңге калучылар, алар кәферләр һәм мөшрикләр. Кем ул кәферләр, мөшрикләр? Яңа э, исламга килгән кешеләр өчен бераз гына бу терминнар катлаулырак. Аларны инде барыбер без өйрәнергә тиеш. Алар безнең ничек әйтергә, базовый э, ниләр инде алар безнең терминнар. Аны һәрбер мөселман белергә тиеш. Булсын ул анда кәфер, монафик, Мөшрик, шулай бит, кәфер инде ул, Аллаһы Тәгалә э, неверующий була инде, неверный була. Аллаһы Тәгаләгә каршында көферлек кылган кеше була. Мөшрик ул ширк кылучы була инде. Ягъни бу да көферлек, ләкин нинди төр Аллаһы Тәгаләне инкар итмәсә дә, Аллаһка бәлки гыйбадәт кылса да, ләкин Аллаһтан башка затларга да ул гыйбадәт кыла һәм Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куя инде. Бу мөшрик була инде. Шуңа күрә э, бутамагыз. Алайса кайвакыт э, ни, мәсәлән, бигрәк тә яңа килгән кешеләр бутыйлар, бер шулай бер кардәш сорау бирә, хәзрәт ди, мәчеткә кергән идем ди. Мосафир икән инде ул. Мосафир сүзен оныткан. Әйе, э, шуннан намазга бастым да, ди, берәү миңа нитә ди, әйдә бергә укыйбыз дип әйткәч, юк, мин мөшрик дип әйтәм ди. Әйе. Шуннан теге ди күзләрен тондырды ди. Китеп барды инде ди, астагфирулла дип. Мин берәр начар сүз әйттем мәллә ди. Мин әйтәм, мөшрик түгел, мосафир дип әйтергә кирәк. Әйе, мөшрик, Алла сакласын, ул бит инде куркыныч сүз. Ширк кылучы дигән сүз, шулай бит? Монафик, нифак. Ансы инде икейөзле дигән сүз. Шуңа күрә һәрбер сүзнең аның бар үзе, үз мәгънәсе. Әлбәттә, Аллаһы Тәгаләгә кемне дә булса, нәрсәне дә булса тиңдәш кылган мөшрикләр, мөшрик кәферләр дип әйтәбез, алар җәһәннәмгә калалар, җәһәннәмдә калалар мәңге. Мәңге калалар. Шуңа күрә кемнеңдер әйтик, каласы урыны, кайтасы һәм каласы урыны җәһәннәм, менә бу как раз шул кәферләрнеке, мөшрикләрнеке инде. Ә мөминнәрнең кайтасы һәм каласы урыннары, мәңге каласы урыннары ул җәннәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсенең 151 аятында әйтә: "Ва мәвахумун нар" ди, аларның кайтасы урыннары җәһәннәм ди, "Ва би'са мәсва ва би'са мәсва залимин" ди. Залимнәрнең ди, залимнәрнең кайтасы урыннары никадәр яман ди. Ягъни ул бит инде кайтып төпләнәсе урын бит инде. Шулай бит? Ул анда бетте, мәңге калачак. Менә бу никадәр яман урындыр ди. Бу җәһәннәм турында сүз бара. Әл-Гыймран 151. Улаика мәвахумун нар. Юнус сүрәсенең 8 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди, аларның кайтасы урыннары ут ди, бима кану яксибун, аларның кылган, кәсеп иткән эшләре сәбәпле ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә кемнедер җәһәннәмгә кертеп мәңге калдыра икән, димәк, моның сәбәбе булган. Аллаһ гадел. Аллаһ бер кемгә дә, бер кәфергә дә, бер мөшриккә дә тиешеннән артыгын бирми. Шуңа күрә күпме тиеш ул бирә, ләкин алар җәһәннәмдә кала икән мәңге, димәк, инде алар шуңа они этого достойны. Они этого достойны. Алейса фи җәһәннәмә мәthвәл лил кафирин. Анкабут Үрмәкүч сүрәсендә дә Аллаһ Тәгалә әйтә 68 нче аятта, җәһәннәм ди, кәферләрнең кайтасы урыннары булмасмыни ди. Ягъни җәһәннәм түгелмени ди, кәферләрнең кайтасы урыннары ди. Шуңа күрә мондый аятлар күп. Алла сакласын инде. Әйе, шуңа күрә җәһәннәм ул әйтелә инде кәферләрнең, җәһәннәмнәрнең, җәһәннәмнең ватаны дип тә әйтелә инде хәтта. Менә шул кайтасы, шунда төпләнеп мәңге каласы урын инде. Алга таба җәһәннәмгә чакыручы Дәгъват итүчеләрнең урыны җәһәннәмдә булачак. Монда инде сүз бара кешеләрнең аңнарына, зиһеннәренә, тормышларына тәэсир итә торган кешеләр турында. Алар, булсынмы алар ниндидер батыл, саташкан, адашкан диннәрнең әһелләре, мәсәлән, сектантлар бар, шулай бит инде? Әйе, төрле адашкан юллар бар. Булсын ул ниндидер фәлсәфә әһелләре, мәсәлән, кешеләрне ниндидер ялгыш юлга чакыра торган, Аллаһның диненә каршы килә торган, Аллаһның пәйгамбәрләренә каршы килә торган. Менә бу кешеләр башкаларны чакыралар үз юлларына, болар җәһәннәмгә чакыралар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Улаика ядауна иләннәр ди. Бакара сүрәсенең 221 аятында алар ди чакыралар кешеләрне бу ниндидер дингә түгел, бу ниндидер фәлсәфәгә түгел, бу юлга түгел, ә җәһәннәмгә чакыралар. Ягъни саташкан, адашкан юлга чакырып, мәсәлән, кемнәр э, халыкларны атеизмга өндәде, атеизм дөрес диде, шуны өйрәтте, алар кешеләрне кая чакырды? Алар кешеләрне җәһәннәмгә чакырды. Һәм җәһәннәмгә җибәрде. Әй, җәһәннәмгә җибәрде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Улаика ядауна иләннар ди. Болар ди җәһәннәмгә чакыручылар ди. Ва җәалнахум аимматан ядауна иләннар ди. Без аларны җитәкчеләр иттек, башлыклар иттек ди. Нинди? Җәһәннәмгә чакыручы ди. Шуңа күрә ул бит инде русча әйткәндә в основе любого заблудшего учения, течения тора ниндидер идеолог. Шулаймы? Ул бит инде кара, нинди генә секталар булмасын, ниләр булмасын, ялгыш, адашкан, саташкан фикерләр булмасын, э, аларның кемдер бит идеологы, кемдер аның китабын язган, нигезен, нигезләмәсен төзегән. Димәк, бу кеше Аллаһ Тәгалә әйткән нәрсә? Без аларны җәһәннәмгә чакыручы, өндәүче башлыклар иттек ди. Һәм калган халык шуларга нишләде? Э, иярде инде. Шуңа күрә ул бит э, асылда э, кайсы гына саташкан юл булмасын, аның кемдер җитәкчесе утыра. Хәтта ислам күзлеген, ислам исеме белән. Мөселман исеме белән адашкан юлга чакыручыларның да башлыгы бар. Мәсәлән, мугтазиләләр булды, җәһмияләр булды. Аларның бит һәрберсенең башында торды адашкан, саташкан шушы җитәкчеләр торды. Алар башкаларны ияртте. Мәсәлән, хәзерге заманны алсаң анда менә күп берничә ел элек яңа бер килеп чыкты ни, Дагыш дип әйтәбез бит инде, шулай бит? Әйе, шушы адашкан юл. Алар бит инде без шушы юлда дип әйттеләр, без башкаларны өндәделәр. Аларның да үзләренең идеологлары, башлыклары булды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Без аларны ди җәһәннәмгә чакыручы, без аларны җәһәннәмгә чакыручы башлыклар иттек ди. Шулай ук бу Әл-Касас 41, Лукман сүрәсе 21 аят. Әүәләү кана шайтану яд'ухум иля азабис саир ди. Аллаһ Тәгалә Лукман сүрәсендә шайтан турында әйтә. Әллә шайтан ди, аларны җәһәннәм газабына чакырмадымы ди? Ягъни шайтан бит инде әйдәгез җәһәннәмгә дип әйтми. Шулаймы? Шайтан әйтә, әйдәгез көферлек кылабыз ди. Бу җәһәннәм, димәк. Шайтан әйтә, әйдә намаз укымыйбыз ди. Шайтан әйтә, әйдә болай эшлибез ди. Болар бөтенесе дә нәрсәгә чакыру? Аллаһның газабына чакыру дип атала. Һәм шуларның берсе менә шул җитәкчеләрнең иң зурысы инде шайтан, иблис. Чөнки аның кул астында башкалар эшли. Шулай ук Фатир сүрәсе, Фатир 6 аят. Иннама яд'у хизбаху лиякуну мин асхабис сагир ди. Шайтан ди үзенең артыннан иярүчеләрне ул бер генә әйбергә чакыра ди. Нәрсәгә? Бөтенесе җәһәннәмдә булсын дип ди. Бөтенесе җәһәннәмдә булсын дип чакыра ди. Шуңа күрә әле бер көнне аят укып утырдык, башка дәрестә инде Аллаһ Тәгалә бит инде әмер бирде фәрештәләргә сәҗдә кылырга Адәмгә. Шулай бит? Сәҗдә кылырга Адәмгә. Бөтенесе сәҗдә кылды, ләкин Иблис каршы чыкты. Һәм нәрсә? Баш тартты. Тәкәбберләнде, масайды. Аллаһ аны рәхмәтеннән сөрде. Һәм э, менә шунда Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә кешеләргә. Нәрсә ди? Мин тәфсирдә килә инде ул аятның. Мин сезнең әтиегезне зурладым ди. Аңа зур гыйлемнәр бирдем ди. Фәрештәләргә һәм иблискә ди, әмер бирдем аңа сәҗдә кылырга ди. Һәм сезнең әтиегезгә баш имәгән өчен ди, мин иблисне рәхмәтемнән сөрдем ди. Ник соң сез ди иблисне ди үзегезгә дус итеп аласыз ди. Мин бит сезгә әйттем ул дошман дип ди. Шуңа күрә кеше нишли? Кеше шайтанга иярә. Ә аның бит бөтен уе нәрсә? Үч алу. Адәмнән һәм аның балаларыннан. Шуңа күрә шайтан чакыра кешене нәрсәгә? Э, Лиякуну мин асхаби саир ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтенесе дә җәһәннәм ут әһелләре булсыннар өчен чакыра ди. Фатир сүрәсе 6 аят. Һәм менә Аллаһ Тәгалә шулай куйды. Бу дөньяда кем башкаларны җәһәннәмгә чакыра, адашкан юлга. Кыямәт көнендә дә шулар килеп, шуларны җыеп җәһәннәмгә алып китәчәкләр. Кыямәт көнендә алар килеп җәһәннәмгә алып китәчәкләр һәм моңа мисал, мәсәлән, Фиргаун. Фиргаун, монда сүз бара инде Мусаның Фиргауны турында, чөнки Фиргаун ул бит инде фараон, ул Мисырның патшаларын, Мисырның җитәкчеләрен фиргауннар дигәннәр. Мәсәлән, булган бит инде императорлар, мөселманнарда хәлифәләр булды. Шулай бит? Мәсәлән, э, Эфиопиядә негуслар булды. Нәҗаши э, негуслар булды, негус дип аталды. Мәсәлән, э, нидә? Иранда, мәсәлән, анда ниләр килде бит инде? Хосрау дип киләме? Шулай бит инде? Шуңа күрә һәрбер җирлекнең булды үзенең җитәкчесе, мәсәлән, президент дип килә бит инде, король. Шуңа күрә алар фараоннар. Монда сүз бара Муса фиргауны турында һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Якдуму каумаху яумал кыямати фәаурадахумун нар" ди. Э, кыямәт көнендә ди, көнендә фиргаун үз халкын э, үз халкын җитәклиячәк ди һәм аларны утка алып китәчәк ди. Ягъни дөньяда Фиргаун белән булдылар бит. Фиргаунга табындылар. Аллаһының диненә Мусага каршы чыктылар. Шуңа күрә Аллаһның әмере белән бу Худ сүрәсе 98 нче аят Фиргаун кыямәт көненә киләчәк һәм бөтен үзенә табынган, үзенә иярүчеләрне җыеп, әйбәтләп бөтенесе кереп китәчәкләр инде утка. Ләкин үзе дә уттан котылмаячак. Хәтта, мәсәлән, хәдистә килә бит инде, без ул хәдисне кыямәт дәресләрендә карадык. Кем кояшка табынган булса, кояш килә. Бөтенесен җыя. Кемдер йолдызга табынган булса, йолдыз килеп җыя. Кемдер анда, белмим, Вангага табынган булса, анда башкасына табынган булса, ниндидер путка табынган булса, шулар килеп, җыеп алып китәчәкләр инде җәһәннәмгә. Шуңа күрә һәрбер җитәкче, һәрбер, әйтик, идеолог дип әйтәбез инде, һәрбер галим, һәрбер остаз, әгәр дә башкаларны Аллаһының диненә каршы килгән, пәйгамбәрләрнең юлларына каршы килгән юлларга чакыра икән, димәк, ул аны чакыра җәһәннәмгә. Чакыра. Һәм кыямәт көнендә шушы җитәкче белән бергә инде китәчәкләр утка. Утка. Чөнки Аллаһыга гыйбадәт кылу, Аллаһыга иман, ул җәһәннәмнән котылып җәннәткә керергә бер генә юл. Башка юл юк. Башка юл юк. Җәннәткә кереп булмый ниндидер, әйтик, философның язмаларын укып кына. Кереп булмый. Җәннәткә кереп булмый ниндидер бер хәтта тарихта өлеше зур булса да, бик күп кешеләрнең башын әйләндерсә дә, ниндидер бер генийның саташып язган язмаларын укып җәннәткә кереп булмый. Бердән бер юл Аллаһ һәм аның илчеләренә иярү булды. Кем шуларга иярде, алар дөрес юлда. Ә кем башкаларга иярде, алар инде утка китәләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә китерә пәйгамбәрләрнең сүзләрен. Ничек итеп пәйгамбәрләр үз халыкларын чакырдылар? Нәрсә диделәр? Ва я кауми, әй халкым минем ди, ма ли ад'укум иля наҗати ди. Мин бит ди фәкать нәрсә? Мин фәкать сезне ди җәһәннәмнән котылырга гына чакырам ди. Җәһәннәмнән котылырга гына чакырам ди. Ва тад'унани иля нар, ә сез мине чакырасыз җәһәннәмгә ди. Ягъни сез мине ширк кылырга, гөнаһ кылырга чакырып, сез мине утка чакырасыз. Ә мин бит фәкать котылуга чакырам ди. Я хочу спасти вас от адского пламени ди. Гафир сүрәсе 41 аят, 41 аят. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрвакыт үзенең илчеләрен җибәреп торды, илчеләр халыкны җәннәткә чакырдылар. Ә башкалар инде чакырдылар җәһәннәмгә. Шуңа күрә ни өчен менә Аллаһ Тәгалә динсезләр белән ни өчен Аллаһ Тәгалә кәферләр белән никахлашмаска кушты? Ни өчен Аллаһ Тәгалә мөселман ирләренә мөшрикә хатыннарга өйләнергә, өйләнүне тыйды? Ни өчен мөслимә хатын-кызлар кияүгә чыгарга тиеш түгелләр мөшрик ирләргә? Ни өчен шулай? Хәтта бик чибәр булсалар да. Хәтта бик әдәпле булып тоелсалар да, бай булсалар да, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Аларга, алар белән кавышмагыз диде. Бакара сүрәсе 221 нче аят. Вәлә танкихул мушрикати хатта юъминна ди. Мушрика хатыннарга, ягъни Аллаһка ширк кылучы язычницалар, башкаларга никахлашмагыз ди, хәтта алар иманга килгәнче ди. Иманга килә икән була, юк икән юк. Вәлә вәлә әмәтун муъминатун хайру мин мушрикатин ди. Вәләү әгъҗәбәткум ди. Ниндидер бер кол булган, кол булып сатылган мөминә хатынны алуыгыз ди. Мөшрикә хатынга өйләнүегездән өстенрәк булыр ди. Хәтта алар сезне бик сокландырса да ди. Бик каты гаҗәпләнсәгез дә, ди, аларның матурлыклары, бәлки, байлыклары бардыр, дәрәҗәләре бардыр. Юк, ди, ниндидер базарда сатылган мөэминә хатынны, кол хатынны алып, шуңа кавышсаң, бу синең өчен хәерлерәк булыр, ди. Вәлә тункихул мушрикин, ди. Һәм мөшрик, э, мөшрик ирләргә кияүгә чыкмагыз, ди. Хәтта юмину, хәтта иман китергәнче, ди. Мөмин вәлә абдун муъминун ди, хайрун мин мушрикин ди, вәлә әгъҗәбәкум ди. Һәм базарда сатылган кол ир ди, бер нәрсәсе юк, ул үзе дә имущество. Ләкин мөмин ди, ул хәерлерәк ди, ниндидер бер әллә кем булып күренгән мөшриккә карый ди, вәләү әгъҗәбәкум ди. Хәтта сезне аны аның кыяфәте, бәлки байлыгы, дәрәҗәсе, акылы гаҗәпләндерсә дә ди. Улаика яд'уна илән-нар ди. Чөнки алар җәһәннәмгә чакыралар, ди. Мөшрик, язычник булдымы, язычницамы, э, син аның белән өйләнеп, никахлашып яши башласаң, ул сине нәрсәгә өнди? Һә? Үзенең потларына табынырга, үзенең ырым-шырымнарына инанырга өнди. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Улаика ядгуна илән-нар. Алар утка чакыралар ди. Валлаһу ядгу иләл җәннәти вәл мәгъфирати ди. Ә Аллаһ чакыра сезне җәннәткә ди һәм мәгъфираткә ди. Ягъни үзенең гафу итүенә ди, к прощению ди. Менә шулай иттереп Аллаһ Тәгалә җәһәннәмгә өндәүчеләргә иярмәскә кушты. Һәм кемнәр батыл, яман юлларга чакыралар, алар җәһәннәмгә чакыручылар диде. Э, алга таба. Әйдәгез, э, җәһәннәмдә калучы, җәһәннәмдә калучы кешеләрнең иң зур җинаятьләренә тукталыйк. Ягъни нинди гөнаһлар сәбәпле кешеләр җәһәннәмдә калалар. Шуларны карап чыгыйк, иншалла. Бүген башлыйк инде. Әлбәттә, җәһәннәмгә кертә торган эшләр күп, ләкин без аларның кайбер куркынычракларын карап китик. Иң беренчесе, ул инде әйттек, ул көферлек һәм мөшриклек. Ягъни көферлек һәм ширк. Аллаһ Тәгалә каршында көферлек кылу. Көферлек аның үзенең мәгънәсе инде гадәттә ул танымау. Ул булган нәрсәне юк дип әйтү, ул каршы чыгу, көферлек була. Шулай бит инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бар, әмма юк дип әйтү, кыямәт бар, әмма юк дип әйтү, ул безнең халыкка бик каты кагыла. Ни өчен? Чөнки без атеизмда яшәдек. Безнең халыкта бу, бу зур бәла бу. Бу зур бәла, көферлек, ул инде инкар итү белән әле. Әле бит көферлекләр алар төрле, шулай бит. Һәм инде икенчесе, кеше Аллаһка ышанса да, шайтан ышандымы Аллаһка? Ышанды. Ышанды, ничек ышанмаска инде? Аллаһ, Аллаһ хозурында булды, Аллаһның әмерләрен ишетте, Аллаһның әмерен күрде. Ләкин нишләде? Көферлек кылды Аллаһка каршы чыгып. Аллаһ эшлә диде, ул эшләмим диде. Тәкәбберләнеп, аның турында әле сөйләшербез, шулай бит? Шуңа күрә бар кешеләр, алар Аллаһка ышана, бәлки гыйбадәт тә кыладыр. Әмма ләкин Ла илаһа иллаллаһ кәлимәсенең мәгънәсе нәрсә? Аллаһтан башка затларны без инкар итәргә тиеш. Илаһ, илаһи сыйфат без бирергә тиеш түгел. Шуңа күрә менә бу кешеләр, кәферләр, мөшрикләр, болар боларга Аллаһның иң зур ачуы. Боларга Аллаһның иң зур ачуы, иң зур газабы булачак. Менә шушы кәферлек һәм мөшриклек сәбәпле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Иннәлләзина кафару юнадауна ди. Дөреслектә ди, кәферләргә мөрәҗәгать итеп әйтерләр ди. Нәрсә дип? Ләмәктуллаһи акбар мин мәктикум әнфусакум ди. Менә э, кәферләр җәһәннәмгә кергәч, алар үзләрен үзләре күрә алмаслык хәлгә киләчәкләр. Менә кайвакыт тормышыңда ниндидер бер хата ясасаң, үзеңне сүгәсеңме? Ә? Сүгәсең, анда кемдер бара, битләренә суга инде теге. Ох, син җүнсез ди. Ягъни кеше үзен бик каты нәрсә өчендер сүгә. Үкенеп сүгә. Шулай бит инде. Менә сез уйлап карагыз. Моны күз алдына китереп булмый. Һәм бу хәлне Алла сакласын безгә. Кеше үзенең имансызлыгы сәбәпле, кеше үзенең кирелеге, тәкәбберлеге сәбәпле мәңгелек җәһәннәмдә яна. Кем гаепле? Үзе. Ул үзе. Һәм менә шул вакытта кеше үзен шул кадәр нәфрәт белән үзен күрә алмаячак. Ягъни человек так возненавидит себя за это. Ул бит үзе гаепле. Ул бит аңа бит менә иң куркыныч әйберләрнең берсе җәһәннәмгә кергәндә аңа җәннәттәге урынын күрсәтәчәкләр. Без алар турында әйттек, исегездә калса. Ягъни менә сиңа Аллаһ әзерләгән иде. Җәннәт, җәннәттәге нигъмәт, бөтен нәрсә бар. Ә син сайладың менә моны, бар шунда. Һәм ул анда мәңге кала. Һәм ул анда үзен, үзен ләгънәт кыла, үзен, үзен сүгә, үзен күрә алмаячак. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аларга мөрәҗәгать итеп әйтәчәкләр ди. Сез ди, үзегезне ди никадәр күрә алмасагыз да ди, Аллаһның ачуы сезгә карата тагын да ныграк ди. Ягъни Аллаһ ненавидит вас больше ди, чем вы самих себя ди. Шуңа күрә Аллаһның ачуы кәферләргә, мөшрикләргә бик каты булачак. Хәтта кеше үзен үзе дә ул кадәр не может э, не возненавидеть. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең шушы фәрештәләре әйтәчәкләр, Аллаһның сезгә булган ачуы ди, сезнең үз үзегезгә булган ачуыгыздан да күп ди. Из ни өчен? Из тудауна иләл имани фәтәкфурун ди. Сезне бит иманга чакырдылар ди. Ә сез көферлек кылдыгыз ди. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләр җибәрә. Ул пәйгамбәрләргә китаплар иңдерде. Шулай бит инде. Адәм баласына акыл бирде, фитри иман бирде. Аны өндәделәр, аңа аңлаттылар, җиткерергә тырыштылар, ә ул хак булган юлның хаклыгын аңлап нишләде? Көферлек кылды. Көферлек кылды һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең аларга булган ачуы, аларга булган э, нәфрәте тагын да зуррак. Аларның үз-үзләренә карый дагын. Һәм э, шулай ук э, беләбез инде җәһәннәмгә кешеләрне алып килгәндә, аның сакчылары һәрбер кеше белән сөйләшәчәк. Һәрберсе белән сөйләшәчәк. Һәм нәрсә? Әләм яти әләм әләм таку татикум русулукум бил байинат. Бу әле аятларның берсе генә. Сезгә ди, сезнең пәйгамбәрләрегез ди, килеп, ачыктан-ачык шушы нәрсәләрне аңлатмадылармыни соң? дип әйтәчәкләр. Әләм ятикум русулум минкум ятлуна алейкум аяти раббикум. Сезнең арагыздан килмәделәрмени соң пәйгамбәрләр? Сез үз сезнең телегездә сөйләделәр. Сезнең сүзләрегез белән әйттеләр сезгә, аңлаешлы итеп. Менә шушы кыямәт көне җитәчәк, Аллаһ каршына кайтачаксыз дип әйтмәделәрмени? Һәм бөтенесе нәрсә дип әйтәчәк? Калу бәлә. Әлбәттә килделәр. Кад җаана назир. Э, бусы инде Тәбәрәк сүрәсендә. Әләм ятикум назир? Килмәдемени соң сезгә кисәтүче? Калу бәлә. Алар әйтәчәкләр, һичшиксез килде. Кад җаана назир. Килде ул безгә кисәтүче. Фәкәззәбнә. Ә без аны ялганчы дип әйттек. Ә әкият сөйләп йөрмә әле. Ә фәлән, ә төгән. Шулай бит инде. Ва кульна ма наззалаллаһу мин шәй. Һәм без әйттек ди, Аллаһ бер әйбер дә иңдермәде. Бернинди Коръән дә иңмәде, Аллаһның бернинди китабы да иңмәде. Ин антум илля фи далалин кабир. Ә сез ул ди, адашып беткәнсез бөтенегез дә. Саташып, адашып беткәнсез дип, без шулай аларга җавап бирдек ди. Менә шулай иттереп җәһәннәмгә кергәндә инде керәчәкләр шушы көферлекләре сәбәпле. Бар көферләр, аерым Коръәнгә көферлек кылучылар бар. Алар турында әйтелә. Чөнки ни файда син Аллаһның барлыгын таныйм дисең, ә Аллаһның китабы, ахыр мөрәҗәгате, үз эченә бөтен китапларны җыйган Аллаһның иң ахыр мөрәҗәгате, иң бөек китабы Коръән, ул аны инкар итә. Ул аны инкар итә. Бу да бик зур көферлек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Таһа сүрәсендә әйтә. Кад җа ва кад атайнака мин ладунна зикра ди. Без сиңа үз хозурыбыздан зикер, напоминание бирдек ди. Коръәнне иңдердек ди. Коръән берничә җирдә зикер дип килә. Инна нахну наззална зикра. Э, без дөреслектә э, зикерне иңдердек ди. Зикер, Коръән ул напоминание, шуңа күрә зикер дип килә. Мән а'рада анху ди, һәм кем, кем ди, шушы Коръәнгә артын куйса ди, ягъни Коръәннән баш тартса ди, фа иннаху яхмилу яумал кыямати визра ди, кыямәт көнендә ул үз өстенә бик авыр йөк алачак ди. Бик авыр йөк алачак ди. Халидина фихи ди. Һәм ул анда мәңге калыр ди. Васаа лахум яумал кыямати химла. Һәм аларның ди кыямәттәге йөкләре ди бик авыр һәм бик начар булачак ди. Ягъни җәһәннәмдә яначаклар ди. Таһа сүрәсе 99, 100, 101 аятлар. Шулай ук бар инде башка э, аятлар да, ләкин бөтенесен инде укырга э, күп кирәк. Э, шулай ук бар аятлар көферлекнең менә шушы башка иләһләрне, ялган иләһләрне, батыл иләһләрне Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куючылар. Иләһ була, ул инде божество дип әйтәбез. Ягъни иләһ это объект поклонения. Мәсәлән, хәтта бу бу өстәлгә кемдер гыйбадәт кыла икән, ул да иләһ дип атала. Ләкин ул ялган иләһ, шулаймы? Мәсәлән, кемдер кояшка табына икән, аларның иләһәләре кояш дип әйтәбез. Әмма ул ялган иләһ. Ла иләһә Иллаллаһ дибез. Аллаһтан башка хак иләһ юк дибез. Шулай бит? Шуңа күрә кемнәр инде үзләренең иләһәләрен Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куялар, ул да көферлек. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Фа факубкибу фиха хум вал гаун ди. Алар ди, җәһәннәмгә атылырлар ди. Бергә ди кемнәр белән? Үзләре белән бергә адашучылар белән ди. Вә җунуду иблиса әҗмәгун ди. Һәм бөтен иблиснең э, ни гаскәре белән бергә атылырлар ди. Калу ва хум фиха яхтасимун ди. Һәм алар ди җәһәннәмдә шунда бер-берсе белән бәхәсләшеп ди, сүз көрәштереп әйтерләр ди. Таллахи ин кунна лафи далалин мубин ди. Э, Аллаһ белән ант итеп әйтәбез ди, без бигрәк каты адашуда булганбыз икән ди. Алар бит аңлаячаклар инде анда, шулай бит. Нәрсә, нинди адашуда? Из нусаввиякум би раббил галәмин ди. Без бит сезне галәмнәр Раббысы белән бер дәрәҗәгә куйганбыз ди. Ягъни кояш белән кереп китәләр бит инде. Кемдер ниндидер таш белән кереп китә, кемдер белмим, фәлән фәләнович белән кереп китергә мөмкин, әгәр дә табынган булса, шулай бит инде. Безне дә өйрәттеләр бит инде Ленин бабайларга табынырга. Әйе, һәм менә шушы ялган иләһләрне утка атачаклар һәм аларның аларга табынучыларны алып китәләр. Һәм шунда болар әйтәчәкләр, карале, без бит сиңа табынып, без ничек саташканбыз икән, ничек адашканбыз икән, сине Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куеп дип инде. Шуңа күрә безне дә бит инде шулай өйрәттеләр. Шулай бит инде. Э, безгә бит э, э, Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить дип әйттеләр инде. Шулай бит инде. Менә ул бер иләһ бит инде. Ул ялган иләһкә керә ул. Ул дагын. Алла сакласын. Шуңа күрә беренчесе көферлек. Ул көферлекләр төрле. Әйтәм бит, кемдер Аллаһка көферлек кылды, ягъни Аллаһны инкар итте, кемдер кыямәт ни китапларны инкар итте. Кемдер кыямәт проблемасы бар. Бик күп кешедә. Без Аллаһка ышанабыз диләр. Э, дога да кылырга тырышалар, нәрсәдер өмет тә өмет тә итәләр. Ә кыямәт мәсьәләсе, а юк, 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 бу теге ни, әкият какой-то, әкияти бер дөнья. Кыямәт турында аерым аятлар күп. Бу да көферлек. Бу ачыктан-ачык көферлек. Әгәр дә кеше мин Аллаһка ышанам дип, кыямәткә ышанмый икән, бу көферлек. Ягъни аның Аллаһка ышануы кабул буламы? Юк. Юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, мәсәлән, Фуркан сүрәсе 11 аят. Бәл кәззәбу биссаа. Алар ди, әмма алар кыямәт сәгатен ялган дип әйттеләр ди. Ва а'тадна лиман кәззәбә биссаати саира. Һәм кем ди кыямәт сәгатен инкар итсә ди, ялган дип әйтсә, без аңа җәһәннәм ялкынын әзерләдек ди. Ягъни кыямәтне инкар иткән өчен җәһәннәм ялкыны аларны көтә ди. Һәм э, мондый аятлар бар. Ва ин та'җаб фa'аҗабун каулухум ди. Әгәр дә син берәр нәрсәгә гаҗәпләнсәң ди, син гаҗәплән аларның сүзләренә ди. Анда ха кәферләрнең сүзләрен китерә Аллаһ Тәгалә. Ә иза кунна турабан, ә инна лафи халкин җадид ди. Алар әйтәләр ди, без туфракка, ягъни җиргә кереп, эчереп туфрак булганнан соң, нигә без яңадан тереләбезмени дип әйтәләр ди. Ягъни алар кыямәтне кабул итә алмыйлар. Алар Аллаһы Тәгаләгә күбесе ышанса да, Аллаһның көче җитмәс дип уйлыйлар. Ничек инде без тузанга әйләнгәч, Аллаһ безне яңадан торгызырмыни диләр. Улаикаллазина кафару бираббихим ди. Алар ди Раббыларына көферлек кылдылар ди. Карагыз, кыямәткә генә дими. Кыямәт без яңадан торачакбызмыни соң дип әйтүчеләр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди Раббыларына көферлек кылучылар ди. Чөнки кыямәт юк, үлгәннән соң терелү юк дип әйтү ул Аллаһның көчен, гарәпләрнең проблемасы шунда булды. Пәйгамбәребез вакытындагы мөшрикләр, алар Аллаһка ышанды. Юктан бар итүче Аллаһ диде, яңгыр яудыручы Аллаһ диде, ризыкларны чыгаручы Аллаһ диде, балалар бирүче, бөтенесен Аллаһ диде. Әмма ләкин нәрсә? Пәйгамбәребезнең бабасы Нәрсә диде? Э, миңа уллар бирсәң, мин сиңа берсен корбан итәм диде. Шулай бит инде, иң яратканын. Димәк, ул бит инде нәзер әйтерлек булгач, Аллаһка ышанган һәм Аллаһ аңа ничә ул биргәч, пәйгамбәребезнең әтисен бит корбан итергә уйлаган иде. Шулаймы? Шуннан соң бит инде э, Абдулланы корбан итергә иң яраткан улы булгач. Һәм аны ник халкы гына туктатты бит. Шулай бит, Абдулмуталибны нәрсә диде? Ул җитәкче булгач, хәер син чалсаң малаеңны, бөтенесе чалачак ди. Бөтенесе моны үзенә ни итеп алачак, гадәт итеп ди. Шуңа күрә кирәкми ди. Ул бит димәк ышанган. Әмма ләкин проблема нәрсәдә? Күп гарәпләр, беренчесе ширк инде, алар Аллаһтан башка затларны инкар итмәделәр. Аллаһка да гыйбадәт кылабыз, әйдә боларга да, боларга да, боларга да диде. Алар безне Аллаһка якынайта ди. Һәм тагын зур проблема кыямәт. Алар әйттеләр, кыямәт юк. Ә кыямәт юк дигән сүз нәрсә? Аллаһның көче җитми дигән сүз. Аллаһ булдыра алмый дигән сүз. Ә бу көферлек. Шуңа күрә улаика әлләзина кафару би раббихим ди. Болар ди Раббыларына көферлек кылдылар ди. Ва улаикал аглалу фи а'нақихим ди. Аларның муеннарында нәрсә кандалалар булыр ди. Ягъни җәһәннәмдә инде. Ва улайка асхабун нар ди. Алар җәһәннәм әһелләре ди. Хум фиха халидун. Алар анда мәңге калырлар ди. Алар анда мәңге калырлар ди. Шуңа күрә менә көферлек ул төрле э, иман ул Аллаһка гына иман китерү түгел шуңа күрә. Әл иману биллахи ва малаикатихи. Шулаймы? Вә кутубихи, вә русулихи, вәл яумил ахири. Бу бит әле төп баганалар гына. Беттеме аның белән? Юк әле бетмәде. Мәсәлән, хәтта без җеннәрнең барлыгына ышанырга тиеш. Чөнки алар турында нәрсә дип килә? Аятлар килә. Шулай бит инде. Шуңа күрә э, һәрберсе аның ачыла китап. Мәсәлән, ва кутубихи, китапларга иман китерү. Әгәр дә син Коръәни Кәримгә иман китердең икән, Коръәни Кәримдә булган 6000-нән артык аятның берсен инкар итәсең икән, бу көферлек. Алла сакласын. Шуңа күрә мин бу аятка ышанам, о, монысына мин ышанмыйм. Ну, синең акылыңа туры килми ул. Бу көферлек. Алла сакласын. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, э, алар ди кәферләр, без бусына ышанабыз, ә бусына ышанмыйбыз дип әйтәләр ди. Мәсәлән, мин бу пәйгамбәргә ышанам, монысына ышанмыйм. Без Муса галәйһиссәлам пәйгамбәр булмаган дисәң, бу көферлек була. Алла сакласын. Шуңа күрә вообще куркыныч әйбер бу. Көферлек ул бәйле калеб белән. Ул калеб эше, ул кешене җәһәннәмне итә. Мәсәлән, э, кеше белә торып фарызны инкар итсә. Аллаһ Тәгалә бу фарыз диде, ул әйтә, юк, фар, бу фарыз түгел ди. Алла сакласын. Белә торып эшләгән кеше көферлек була. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу харам ди. Ул әйтә, юк инде бу харам түгел ди. Мисал китергән бар. Мәсәлән, ике кеше. Ике кеше. Дуңгыз ите белән генә. Просто яки аракы белән, неважно. Мәсәлән, бер кеше әйтә, мин ди, э, мин ди беләм инде ди. Мәсәлән, аракы харам ди. Мин беләм ди, ул харам, бу начар ди. Моны Аллаһ Тәгалә тыйган ди. Ну нәфсемне тыя алмыйм ди. Бераз гына инде шулай ди, атнага берме шунда кая. Ягъни, ләкин бу нәрсә? Бу таныймы гаебен? Бу аракы эчүнең харам икәнен беләме? Белә. Но нәпсесен тыя алмый. Бу гөнаһлы, бу зур гөнаһлы. Әмма моның халәте бер. Әй, хәзер икенче кеше. Ул әйтә, мин аракы эчмим ди. Чөнки нәрсә инде аракы ди? Ну, мин спортсмен ди, мин фәлән ди, миңа баерга кирәк ди, минем эчеп йөрисем килми ди. Но аракы хәләл ди. Юк ул ди аракы тыелмаган ул ди, ул хәләл ди. Саташып йөрмәгез монда ди. Менә бу очракта кайсы гөнаһлырак? Аракы эчүчеме, аракы эчмәүчеме? Эчмәүче. Эчмәүче. Ни өчен? Тегесенең проблема нәфсе белән. Ашказанына харам керә, башкасы белән. Ә монсының проблема кая? Куда глубже. Дуңгыз да шулай. Мәсәлән, кемдер әйтә, мин аңлыйм инде, ди, ул харам ди. Ну, менә шулай инде, мин нишлим соң, зәгыйф инде мин ди. Тәкъвалыгым юк ди, менә ашый. Ну, харам ди. Ә икенчесе әйтә, э, Юк ул ди, вообще ди, менә карагыз ди, китапларда язылган, дуңгыз ул ди, зыянлы ул ди, китми ул ди, э, анда организмга начар ди, мин ашамыйм дуңгыз ди. Мин яхшы итләр генә ашыйм ди. Ну, ул харам түгел ди. Юк тәкият сөйләмәгез, ул харам түгел ди. Кайсы дуңгыз ашаучы э, зуррак гөнаһлымы или ашамаучымы? Менә шуңа күрә бар урлаучы, ул әйтә, мин аңлыйм ди, ул харам урлау ди. Ләкин нәфсемне тыя алмыйм бит ди. Ул бер гөнаһта. Ә икенчесе, ул әйтә, мин урламыйм ди. Мин урламыйм ди, минем җитә ди. Ну урларга ярый ди. Аллаһ Тәгалә харам кылды. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә инкар итүнең проблемасы зуррак. Ул чөнки ул ул Аллаһка каршы чыкты. Шайтан да бит әйтте. Аллаһ Тәгалә әйтте, Адәм сездән хәерлерәк, башыгызны игез диде. Юк диде. Ты не прав диде. Шулаймы? Раббым, ты не прав диде. Я лучше диде. Ты меня, ты создал его из э, глины, диде, а меня из огня, диде. Огонь лучше, диде. Ул Аллаһка баш күтәрде. Менә бу кәферлек дип атала. Бу көферлек дип атала. Аның кулы чыкмады каршы Аллаһка. Э, бурның кулы чыккан кебек. Аның авызы, ашказаны чыкмады Аллаһка каршы. Мәсәлән, аракы эчүченеке чыккан кебек. Аның йөрәге чыкты. Ә бу самый страшный әйбер. Шуңа күрә көферлек ул тормышта күп төрле әйбер булырга мөмкин. Алла сакласын. Шуңа күрә мин кайвакыт кешеләр белән сөйләшкәндә, беренчедән, мин тырышам кешеләр белән вәгазьләшергә, аларның ни, ничек әйтергә, по мере их восприятия. Мәсәлән, кайвакыт шундый границага килеп җитәсең, аның авызыннан төрле сүзләр чыга башлый. Все, тукта. Тукта, син нельзя толкать людей на погибель. Тукта. Мәсәлән, кайбер кеше чистый ачуын чыгарып көфер сүзләр әйттерергә может. Алай ярамый. Алай ярамый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйрәтте безне кешеләргә аңларлык, аларның аң, акыл дәрәҗәләренә карап сөйләргә. Беренчедән, икенчедән, мәсәлән, мин үземнең тәҗрибәмнән әйтәм инде, э, кайбер кешене вәгазьли башласаң, ул кайбер көфер фикерләр чыгара башлый. Мин андый вакытта әйтәм, тукта. Тукта, бүген син бу әйберне аңларлык хәлдә түгел икән, кермә. Кермә. Әйтмә фикереңне. Әйтмә сүзеңне. Мин моны аңламыйм дип эчеңне, авызыңны туктат. Тый. Чөнки син моны аңлыйм дип әйтсәң, бу дөрес түгел, бу болай дип әйтсәң, бу уже көферлек булырга мөмкин. Алла сакласын. Шуңа күрә андый вакытта мин куркытып булса да куям, ну минем өстән төшергә тиеш. Ягъни мин сәбәбен кылам. Аңламыйсың икән, кермә пока. Мәсәлән, кайбер кеше кыямәт турында, ә мин кыямәт син нәрсә? Тукта. Все булды, туктадык монда. Әйтмә авызыңны ачма, дип әйтәм менә. Чөнки кеше бар куркырга тиеш, белмәгән әйберсенә керергә. Алла сакласын. Шуңа күрә көферлек ул күп төрле һәм кызганыч безнең халыкта бу бәла. Безнең халыкта бәла һәм моның белән көрәшергә кирәк. Шуңа күрә кемдер исламда нәрсәнедер сүгә башласа, кемдер исламда нәрсәдәндер Алла сакласын көлә башласа, белә торып исламнан көлү ул көферлек. Бу көферлек. Шуңа күрә кешене туктатырга кирәк. Дустым, энем, улым, кызым, әтием, әнием, аерма юк, кем генә булмасын. Тукта, бу әйберне аңламыйсың икән, монда кермә. Син уйныйсың ут белән. Шулай бит? Син уйныйсың ахирәт уты белән. Дөньядагы ут кыздыра да бетте ул, үлеп калырга мөмкинсең. Әй, Алла сакласын, ләкин җәһәннәм уты белән уйныйсың. Көферлек Алла сакласын, бик куркыныч әйбер. Ярар, киләсе дәрескә безнең тагын 1, 2, 3, 4 берничә калды иң зур җинаятьләр инде. Әйе, аннары соң алга таба әле җәннәттән соң инде иншалла. Субханакаллахума бихамдик, шаду ла илаха илля астагфирука ва атубу илейк.